Сәлем, дуслар! Шәһәребез берсеннән-берсе матур йортлары, урамнары, тарихи урыннары белән бик кызыклы. Әйдәгез, Казан буйлап сәяхәтебезне дәвам итәбез. Бүген мин сезне Кабан күле янына чакырам. Кабан Казан үзәгендә урнашкан күлләр системасы. Ул 3 өлештән тора: түбән, урта һәм югары Кабан. Мин хәзер түбән өлешендә басып торам. Кабан күле Татарстандагы иң зур күл булып санала. Ни өчен менә Кабан дип атаганнар соң? Кайбер уйланучылар фикеренчә, борынгы Болгар ханының Кабан Бәк исемле улы булган. Аның истәлегенә багышлап күлне Кабан дип атаганнар. Икенчеләре элеккеге вакытларда әлеге күл тирәләрендә кыргый кабаннар йөргәннәр дип уйлыйлар. Күл элек формасы буенча кабан башын хәтерләткән дип испатлаучылар да бар шул, дуслар. Ничек кенә булмасын, Кабан күле бик серле күл ул. Аның серләре әле бүген дә ачылмаган. Халык арасында аның турында төрле риваятләр, легендалар йөри. Хәзер сезгә дә шуларның берсен сөйлим. Рус патшасы Казанны яулап ала. Патшага хан хәзинәсен, алтын-көмешләрен бирмәс өчен аларны күлгә ташлыйлар. Ә беләсезме кем аларны саклый? Су анасы! Һәм беркемгә дә бирми. Күл төбеннән алтын-көмешләрне эзләп караганнар, ләкин бүгенге көнгә хәтле аларны беркем дә таба алганы юк әле. Минемчә, Кабан күле ул үзе шәһәребезнең бизәге, хәзинәсе. Сез дә минем белән килешәсездер, дуслар. Хәзерге көндә Кабан күле шәһәребезнең кунакларының һәм халкының яраткан ял итү урыны. Монда дусларың белән ял итәргә, шәһәргә карап сакланырга, катамараннарга утырып, күл буйлап йөзәргә, төрле биюләр өйрәнергә мөмкин. Казаныбызның һәр урамы, һәр почмагы тарихи вакыйгаларга бай. Туган як тарихын өйрәнегез, дуслар. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.